Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Бу атнаның төп вакыйгалары һәм аларга анализ. Студияда бүген Сәрия Хәбибуллина. Башлыйбыз. Bir атнада авыручылар саны 2 тапкырга артты. Өйдә утырыгыз. Бүген инде үтенеп сорамыйлар, бүген таләп итәләр. Кем аңламый да, ишетми дә. Ну, СМС, домой едем до сдачи. Коронавирус авылларга үтеп керә. Биектау хастаханәсенең эше ничек үзгәрде? Барсыгызга әйтәсе килә өйдә калырга. Маска ки дип әйтәсез, медицина битлекләрен нигә аптекадан табып булмый? Татарстан икътисады моны кайчан үзгәртәчәк? Уже в самое ближайшее время наладить промышленный выпуск масок. Казаннан 60 чакрым читтә, авыл җирендә кайсы эшне бик теләсәң дә туктатып булмый. Үсентеләр үстерер өчен эшне башладым инде. Зөләйха күзләрен ача. Фильм әзер. Анда төшүчеләр картинадан нәрсә көтә һәм нәрсә өчен тамашачыдан гафу үтенә. Ни одно животное не погибло. Атна тәмамлану алдында. Дөнья илләренең нефтне күпме чыгару турындагы бәхәсен исәпкә алмасаң, җир күчәре бу атнада бары тик бер тема — коронавирус тирәсендә генә әйләнде. Россия президенты яңадан ил халкына мөрәҗәгать итте. Ансы хакында аз гына соңрак. Нәтиҗәдә бу атна нәрсәне аермачы күрсәтте. Илдә хәл катлаулана һәм аның кайсы якка барасын алдагы 2 атна хәл итәр кебек. Әйдәгез, соннардан башлыйк. Нәкъ бер атна элек шимбә көнне Россиядә йоктыручылар 4700 кеше булса, бүгенге алар 13500-гә җитте. Дүшәмбе илдә тәүлегенә 954 кеше коронавируслы саналса, пәнҗешәмбе булсан 1800-гә күтәрелде. Димәк, нәкъ 2 тапкырга артты. Иң күп авыручылар теркәлгән төбәкләр Мәскәү белән Мәскәү өлкәсе, 3нче урынга Санкт-Петербург чыкты. Татарстан әлеге исемлектә бүген генә 11нче урынга менде, чөнки бүген республикада тагын 23 кешенең коронавируслы булуы ачыклана. Алар арасында 2 бала да бар. Бездә хәзер 73 кеше юктырган санала. Шуларның 48-е бу атнада билгеле булучылардан. Димәк, авыру тарала. Бүгенгә 14 кеше дәваланган. Республика штабы бу атнада беренче тапкыр авыручыларның географиясын да атады. Исемлектә хәзер Казан белән Чаллыдан тыш Әлмәт, Бөгелмә, Яшелүзән шәһәрләре, авыл районнарыннан Лаеш, Арча, Питрәч, Биектау бар. Биектауда табиптар асланган бер очрак буенча бу атнада Татарстан халкының сораулары байтак иде. Хәлгә ачыклык кертү максатыннан без ЦРБның баш табибы урынбасары Фасил Вәлиев белән онлайн режимда әңгәмә курдык. Фасил Васильевич, исәнмесез? Хәерле кич. Хәерле кичләр, исәнмесез? Бу атнада Татарстанда коронавируслы пациентлар булган районнар исемлегенә Биектауда эләкте. Бүгенгә сездә хәл ничек? Чынлап та безнең бер шикле анализ медицинский хезмәткәрдә күренде, килде һәм бүген көндә барча аның белән күрешкән, аның белән эшләгән медицина хезмәтләре барысы да карантинда һәм барысының анализларын без инде яңадан алып, аларның результатларын кабул иттек. Алар бөтенесе дә бүген көнгә отрицательный. Әлеге шикле анализлы пациентыгыз сезнең хәзер кайда, ул дәваланамы, әллә өйдә карантинда каламы? Бүген көндә безнең пациент Казанда хастаханәдә лечениедә. Әлеге пациент белән элемтәгә керүчеләр арасында медицина хезмәткәрләре бармы? Аларның эше бүгенгә чикләнгән килешме? Безнең бүген көнгә барсы пациентлар һәм шушы врач белән эшләгән медицина хезмәткәрләре барсы да карантинда, барсының да бүген көндә 14 көн медицинское наблюдение да. Әлеге килеп чыккан хәл бүген район үзәк хастаханәсенең эшенә нинди үзгәреш кертте? Бүген көндә Биектау район үзәк хастаханәсе гадәти режимда эшли. Барча авырулар ашыгыч медицина ярдәм күрсәтелә һәм хроник авыруларга амбулаторный ярдәм күрсәтелә. Фасил Васильевич, менә шушы килеп чыккан хәл уңаеннан сезнең район халкына әйтер сүзегез бармы? Бүген көндә барсыгызга әйтәсе килә өйдә калырга һәм гигиена кагыйдәләрен сакларга. Бик зур рәхмәт сезгә, үзегездә авырмагыз. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Татарстан икътисады яңа шартларда эшли. Бер атналык үз изоляция режимыннан соң республиканың зур предприятиеләре эшкә чыкты. Башкача була да алмый. Алар икътисадның нигезе. Икътисад тукталса, моның нәтиҗәсе коронавирусныгыннан ким булмас. Шулай да коронавирус икътисад белән өлешчә идарә итә башлады инде. Дөнья дәрәҗәсендәге зур ширкәтләр үз эшен яңача кора. Предприятиеләр профилен алыштыра. Аеруча битлек һәм саклану киемнәрен тегү өлкәсендә. Республика икътисадында нинди үзгәреш бара? Айзат Шаймарданов өйрәнде. Татарстан икътисады коронавирус шартларына яраклаша. Зур предприятиеләр эшчеләрен дезинфекцияләп эшләтә, ширкәтләр кеше эшмәкәрлеккә булыша, ә тегүчеләр профильләрен алыштыра. Икътисад хәзер гомумән башкача эшли. Географиядан башлыйк. Әлмәттә Алсу фабрикасы тегүчеләрнең төбеше берничә тапкыр кулланырга яраклы битлек тегү. Көненә 300 дәнә ясыйлар. Ак материал, более тонкий материал куябыз и плотный материал. Аны бергә кушып тегеп чыгарабыз. Хәзер без защитный костюмны
Икенче почмакта табиблар өчен саклану киеме тегәләр, бер костюм өчен 9 метр махсус тукыма китә. Сейчас задействовано в пошиве масок и защитных костюмов порядка 30 сотрудников. Вышли по защитным костюмам. Хәзер безнең цехта 30 хезмәткәр көненә 50 костюм тегәләр. Кирәк булса җитештерүне тагын да арттыра алабыз. Ознака киемнәре фабрикасы элек нефтчеләр өчен махсус кием теккән булса, бу атнада медицина костюмнары җитештерә башлады. На данный момент здесь 5 предметов, но Әлеге костюм 5 өлештән тора: алъяпкыч, бахиллар, гәүдә, кул өлешләре. Хәзер хирургия халаты да тегәбез. Татарстанда битлек кытлыгы зур, даруханәләрдә юк, ә кайчан буласын төгәл генә әйтә алмыйлар. Маски нет, да? А когда будет поступление, не знаете? Нас о таком не информируют. Маски есть в продаже? Поступление сегодня будет вечером. Поступление сегодня будет. Бүген Россиядә көн саен 1 миллион 600 мең битлек тегелә. Инде апрель азагында җитештерү 2 миллионнан артыр дип көтелә. Хәзер Россия Кытайдан 51 миллион битлек сатып алды. Шуларның 6 миллионын бу атнада Татарстанга самолет белән Татнефть алып кайтты. Бу президент кушуы белән эшләнә. Татарстан сәнәгать министрлыгы мәгълүматлары буенча хәзер республикада 59 оешма битлекләр тегә. Аларның 7-се Кама аръягында, Чаллы белән Түбән Камада урнашкан. Самолет белән аена 15 миллион битлек тегәргә мөмкинлек бирүче яңа җиһазлар да кайта. После прохождения в ускоренном порядке. Таможняның барлык таләпләрен тизләтелгән рәвештә узганнан соң без алып кайткан техник җиһазларны җитештерү урыннарына җибәрәчәкбез. Димәк, якын арада битлекләр җитештерү җайга салына. Татарстанга битлекләр булган ихтыяҗны каплар өчен республикага 6 компаниягә җиһазлар кайтарылган инде. Татарстан сәнәгать министры хәбәр итүенчә, алар апрель азагыннан июнь ахырына кадәр эшләп китәчәк. Бу уңайдан Татарстанның зур предприятиеләре битлек тегә башлаучыларга ярдәм итә башлады. Түбән Кама нефтехимның Алабуга икътисад зонасында эшләүче Полиматис предприятиесе тукыма җитештерүне арттыра. Гыйнварда аена 5-7 тонна тукыма әзерләсәләр, февральдә күрсәткеч 25-30 тоннага җитә. Хәзер 200-гә күтәрмәкчеләр. Ситуация меняется с каждым днем. Вазгыять гел үзгәреп тора. Күпме эшлисен фаразлап булмый. Безнең бурыч мондый шартларда медицина тармагында эшләүче оешмаларны безнең чимал белән вакытында һәм күпләп тәэмин итү. Коронавирус килеп чыккач, Техметфарм оешмасына кайбер препаратларга сорау арткан. Беренче чиратта парацетамолга. Янәсе булыша дигән сүз таралгач, аны табып булмый башлый. Шуңа да аны җитештерүне арттыралар. Вот противовирусный препарат. Вот, кстати, сейчас пользуются тоже антидепрессанты, спросом начали пользоваться люди. Вот орбидол. КамАЗ профиленә яңа юнәлеш өстәде. Медицина хезмәткәрләренә эпидемия вакытында кияр өчен махсус костюмнар тегә башлады. Аны автомобиль заводының бер цехында җайга салалар. Бер атна елдан соң КамАЗ беренчеләрдән булып эшкә чыгучы оешма булды. Алар икътисадны тәэмин итүче буларак федераль исемлектә. Заводның җитештерү, хисап һәм хезмәт куркынычсызлыгы бүлекләре эшли башлады. Җитештерүдә эшләүче хезмәткәрләрнең барысы да битлек һәм перчаткадан. Обычный рабочий график. Гадәти режимда эшлибез. Бүген автомобиль җитештерүдә катнашучы бөтен кеше диярлек эштә. Ашхана мөмкинлекләрен генә бераз үзгәртергә туры килде. Идәннәрне чират торганда бер-берләреннән ерак бассыннар өчен тамгалап чыктык. Бу атнада Татарстанда башка зур предприятиеләрдә эшли башлады. Алар икътисадның нигезен тәшкил итә. Рөстәм Миңнеханов республикада эш барышы турында Владимир Путинга да хисап тотты. Хәзер бездә 225 зур оешма эшли, ә 71 предприятие әлегә хезмәтен туктаткан. Самое главное условия для того, чтобы предприятия работали, обеспечение безопасности. Я 2 дня назад посетил Казанский вертолетный завод. На самом деле люди неделю находились дома и с удовольствием находятся на производстве. Поэтому с соблюдением всех мер предосторожности, защиты работа будет организована. Казан вертолет заводы да бер атналык үзизоляциядән соң санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәүгә эшкә кереште. Беренче чиратта коллективның иминлеге диде президент. Меры безопасности. Яшел Үзәндәге Горький заводы да ашкынып эшкә тотынды кебек. Кая барсыннар? Дәүләт оборона заказларын вакытында үтәргә кирәк диләр. Коронавирус в конце концов пройдет. Коронавирус узар, безгә куйган бурычлар бер кая да китмиш. Ләкин эш көннәре гадәттәгечә станок янында башламый, иңелек эшчеләрне катгый рәвештә тикшерәләр. Цехларны дезинфицировать итәбез, идәннәрне хлоркалар белән җуабыз, ишекләрне обрабатывать, ишек тоткаларын дезинфицировать итәбез. Казанның 3нче җылылык электр станциясе дә эшен туктатмый. ТГК-16 җылылыкны да, яктылыкны да вакытында һәм тиешле күләмдә бирергә тиешле. Монда һәр 2 сәгать саен дезинфекция ясала. Безнең 3нче станция иң зур Казанда дип санала. Электроэнергия һәм җылылыгын безнең Казанның 3нче станциясе бүгенге көнгә графигы буенча алып бара.
Элегрәк иктисад үзе безнең белән идарә иткән булса, хәзер барысы да коронавируска бәйле. Ничек нәрсә эшләргә, күпме җитештерергә, күпме кешене эшкә чыгарырга, барысы да пандемия кушканчы. Дарвин әйткән бит. Көчле кеше түгел, ә нәкъ менә яраклаша алганы җиңеп чыгачак дип. Нәкъ менә шушы битлек кигән сыман. Инде иктисадта да хәзер шундый чор башланды кебек. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Азат Самигуллин, Яңа Гасыр каналы. Иктисад шушы катлаулы хәлгә җайлаша, медицина оешмалары үзгәртелә, резерв койкалар булдырыла, өстәмә урыннар 7нче хастаханә РКБның травматология үзәгендә әзерләнде. Аларны Батнада Рөстәм Миннеханов шәхсән барып карады. Республикада 1400 дәнә ИВЛ аппараты бар, тагын 400 кайтырга тиеш. Эш бара, әмма бу тырышлыкны берәйбер сызып атарга мөмкин. Кешеләрнең битарафлыгы. Әгәр дә Батнадагы кебек шәһәр урамнарын тутырган хәрәкәт дәвам итсә, 2 атнадан тагын күпме татарстанлыларның диагнозы расланыр икән. Өйдә утырыгыз дигән сүзләр бүген чакыру түгел, катгый таләп булып яңгырый. Без Казанның Мамадыш трактында басып торабыз. Кичә Оренбург трактында төшергән идек. Аерма юк. Күргәнегезчә, Казанга керү-чыгу юлында машиналарның иге-чиге юк. Кая баралар? Ни эшләп йөриләр? Ни өчен үз изоляция чорында шимбә көнне барысының да эше килеп чыккан? Кичә җомга иде, машина ташкыны авылларга юл алды. Ни өчен сез әти-әниләрегезнең, әби-бабаларыгызның тормышын куркыныч астына куеп, авылдан Казанга, Казаннан авылга йөрисез? Шундай ук хәл Татарстанның җәмәгать транспортында да, шәһәр паркларында да. Үз изоляция режимы кертелгән, өйдә утырырга кушылган бу халык кая барасың? Узган атнада булай түгел иде бит. Менә бу кадрлар 2 апрель көнне төшерелгән. Урамнарда тынлык, бүгенге көнгә карагыз, халык саны арта гына. Кешенең өйдә утырмавын шәһәрләрнең үз изоляция индексы да исбатлый. Әйдәгез карыйк. Узганында ул күпкә югарырак. Узган атнада 3,9 булса, бу атна ахырына ул 2,9 коэффициентка кала. Хокук сакчылары туктатып, һәрберсенең оешмадан я СМС рөхсәте бармы, юкмы икәнлеген тикшереп. Ышанасызмы, юкмы? Күбесенең бар. Кайбер оешмалар эшен туктата алмый әлбәттә, әмма бу барысын да эшкә чыгарга дигән сүз түгел бит. Предприятиеләргә сораубыз бар, бәлки 100% коллективны эшкә чыгармассыз. Ни өчен? Хезмәткәрләрне читтән торып эшләтеп булмый. Бухгалтерга идәге компьютер белән эшлекле арасында артык аерма юктыр бит. Бу мәсьәлә президент Рөстәм Миннехановны да борчый. Ул тикшерүне көчәйтергә кушты. Бүген тагын бер кат искәртте. Өйдә утырып, кеше гомеренә, үзегезнең туганнарыгызга куркыныч янаганда бераз сабыр булырга һәм кушканнарны үтәү шулай ук катлаулымыни. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бу авыру шителдән кайтучыларны я алар белән аралашучыларның түгел, табибларын да уямый. Башкортстан РКБсында 170 табиб һәм аларның пациентларыннан алынган беренче тест коронавирус барлыгын күрсәткән. Алар кабат тикшерелә, РКБда карантин. Монда бер әйбер мөһим. Гомумән кайбер кеше үзенең авыруын белмәскә дә мөмкин, ә башка кешене зарарлап, аның үлеп китүе дә ихтимал. Бу уңайдан вице-премьер Татьяна Голикованың Владимир Путинга җиткергән мәгълүматы аерым игътибарга лаек. В конце марта этого года мы провели исследование на выявление антител к новому коронавирусу. Март ахырында без кешедә яңа коронавируска каршы торучы тәнчекләр булу-булмавын тикшердек. Төрле коллективлардан моңарчы әлегә авыру белән авырмаган 226 кешедән кан анализы алынды. Нәтиҗәдә 226 кешенең 11-е бу вирус белән инде авырганлыгы ачыкланды. Аларда әлегә чиргә каршы торучы тәнчекләр барлыкка килгән. Бу атнада Владимир Путин инде 3нче тапкыр халыкка мөрәҗәгать итте. Ул кабат өйдә торырга чакырды. Моннан тыш шушы кыен хәлдә ярдәм күрсәтеләчәк категорияләрне атады. Апрельдән июнь аена кадәр ана капиталы алу хукукына ия булган россиялеләргә ай саен 3 яшькә кадәрге һәр балага 5 мең сум акча биреләчәк. Коронавируслы пациентлар белән эшләүче табиблар 3 ай дәвамында 80 мең сум акча алачак. Урта персонал 50, кешеләре 25 мең. 25 меңнән 50 меңгә кадәр ашыгыч ярдәм хезмәтендә эшләүчеләргә түләячәкләр. 12 мең сум 1 мартта эшсез калучыларга да каралган. Коронавирус китереп чыгарган хәл җаваплылыкның иң зурын чыннан да табибларга салды. Әмма тормыш бүген гомумән бөтен өлкәләрдә дә дәвам итә. Тик шартлары гына башка. Авыл җирендә маскалы тракторчылар кырда, яшелчә үстерүчеләр теплицаларда хезмәт куя. Бу атнада язгы кыр эшләре һава торышына карап дәвам итте. Районнар ашлама запасы туплый, утыртырлыкны тикшерәләр. Карлы яллардан соң җылы атна башланачак, ә анда ул хезмәтчәннәрен чәчү көтә. Бу атнада исә Рания Абдрахманова район авылларда булып, әлегә кичектергесез эшләрне барлап кайтты. Шибешләрне көзен саныйлар ди татар халык мәкале. Язын чыгаралар. Арча инкубаторы хәзер нәкъ менә шуның белән мәшгуль. Күкәй сала торган шкаф 19 көнгә хәтле монда күкәй саклана. Шул рәвешле Европа күкәйләре Арчаның менә бу шкафына эләгә. Бу күкәйләрне без алып кайттык Мәскәүдән, ә Мәскәүгә алар килә чит илдән.
һәр шкафта билгеле бер температура һәм дым сакланырга тиеш. Biz шығардық менә бүген безнең бройлер шибие чыкты. Хәзер безнең инкубаторда күркә күкәйләре бар, 2 төрле күкәе, аннары коз күкәе, 2 төрле мулар күкәен салдык, үрдәк күкәен салабыз бүген. И бройлерлар инде. Яңа гына тишелеп чыккан чебиләрне алып та китәләр. Гадәттә кеше бер көнлек чебине сирәк ала, нигездә бер айлыкны сорыйлар ди кыш үрчетүчеләр. Шуңа күрә менә бу читлекләрдә бүген 25 мең чеби үстерелә. Менә мисал өчен 15 көнлеге. Орчада чеби чыгарсалар, Лаешта Балкыртларын. Кеше елга авылы бу. Зариповлар гаиләсенең 150 баш умартасы бар. Барысын да бакчага күчереп бетергәннәр. Иң беренче без чыгару белән инде канди куеп чыгабыз менә шулай кортларга. Ул кортлар көчле булсын өчен куела, чөнки яшь буынны үстерер өчен аларга көч кирәк. Һәм су, бал кортларына суны быел яңа төрле технология файдаланып бирәләр. Шундый әз генә тишеге бар, шул тишектән кортларга кирәк кадәр генә су чыгып тора. Умартачылык Зариповларның да гаилә эше. Ояларының төрле төсле булуына да игътибар иттек. Чөнки алар бал кортлары үзләренең умарталарын шул төсенә карап аералар. Быел яз иртә килү сәбәпле бал кортлары да 2 атна алданрак эшкә керешкән. Өрәңге, тал, шикләү агачыннан сиркә җыялар. Умарталарны чыгарганнан соң инде бер кат тикшереп чыгабыз. Барысы да исән сау микән дип. Быел Аллага шөкер барысы да 100% исән сау чыктылар. Һәм алар чыгарып куйганнан соң беренче облет ясыйлар инде, очыш ясыйлар. Һәм яңа сезонга әзерләнә башлыйлар. Күңелгә ята. Күңелгә ятмаса, аны чыгып эшли торган эш түгел, җиңел түгел, авыр, ләкин үзенә күрә бер терапия, үзенә күрә бер бик кызык. Өйрәнгән сайын өйрәнәсе килә. Сезонлы эш авылда 1 минутка да туктамый. Яран, суккулентлар, хризантема, гөлчәчәк һәм бәрхет чәчәкләре. Питрәч теплицасында чәчәк үсентеләрен әзерли башлаганнар. Менә бу айда инде без петуниялар утыртабыз. Однолетниклар белән шөгыльләнәбез. Петуниялар утыртабыз. Әле ярты ел элек кенә бу бинага карарлык та булмый. Эшмәкәр Павел Владимиров аны бизнесын киңәйтү өчен сатып алган. Кыска гына вакыт эчендә 1 гектардан артык мәйданны гөлбакча итә. Бүген теплицада менә шушындый 100гә якын өстәл бар. Аларда миллионлаган чәчәк. Бик тиздән менә бу яраннар гына да якын тирә районнарның әйтик Лаеш, Биектау, Питрәч һәм Казан урамнарын бизәр. Готовимся к сезону. Сезонга әзерләнәбез, изоляция бетсен иде инде. Бөтен базарлардан шалтыратып чәчәк сорыйлар. Илдә хәлләр нинди булса да эшләргә кирәк. Өстәвенә быел җиңүнең 75, Тассырның 100 еллыгы да. Эзеп биргән чәчәк тиз шиңә, шуңа эшмәкәр яңа төрле табигый композиция өстендә эшли. Әйтик, соңгы вакытта менә шушындый картиналар популяр икән. Вот так это все вешается и все, и вас радует. Нарманка яшел чәчләре дә үсентеләр әзерләү белән мәшгуль. Иң беренче чәчтек бархатсыйлар. Аннары соң суган чәчтек. Аннары соң помидорлар чәчтек, борычлар чәчтек. Быел Нарманкада үсенте итеп үстереп сату өчен 3 миллион сумлык орлык сатып алынган. Тиз күчереп утыртырга кирәк. Шуңа изоляция дип туктап торып булмый ди авыл хезмәтчәннәре. Кәбестә утыртуны быел автоматлаштырганнар. Кәбестә орлыкларын чәчәбез кассеталарга. Үсентеләр үстерер өчен эшне башладым инде. 60 гектар кәбестә булачак. Аның 2 гектары иртә җитешә торган, уртача җитешә торган кәбестәләр. Язның иртә килүе сәбәпле чәчүгә иртәрәк чыксалар да, үсентеләрне ачык кырга гадәттәгечә май урталарында гына күчерергә җыйналар. Авыл хуҗалыгында эш тукталмый, әмма куркынычсызлык чаралары да үтәлә. Игътибар иткәнсездер, һәркем битлектән, перчаткадан эшли. Кул юу булай да теләсән инде иштә гадәти күренеш иде. Хәзер онысы да ишайган. Лаеш, Питрәч, Арча районнарыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Чумасы да булган, сугышы да, әмма тормыш бер кайчан тукталмаган, хәтта мәдәни күңел ачу чаралары да оештырылган. Хәзер аларның форматы гына башка, интернетка күчте. Бүген сүзебез алары турында түгел. Дүшәмбедән Россия каналы Зөләйха күзләрен ача фильмын күрсәтә башлый. Яшермиләр кеше изоляциядә утырган вакытта махсус эфирга чыга. Бу картина Татарстан өчен берничә мәгънәгә ия. Беренчедән, ул талантлы якташыбыз Гүзәл Яхина романы буенча төшерелгән. Икенчедән, анда тагын бер талантлы милләттәшебез Чулпан Хаматова төп рольне башкара. Өченчедән, фильмның күп өлеше безнең республикада төшерелде. Һәм анда татар хатыны язмышы бәян ителә. Фильмны булдыруга үз өлешен кертүчеләр аны нинди хис-тәэсирләр белән көтә?
Если бы не я, мы бы сдохли уже давно все. Если бы не ты, нас вообще бы здесь не было. Фильм «Кулак» дип малын тартып алганнан соң Кырыс Сибир тайгасына ташланган төрле милләт кешеләрнең яшәү өчен көрәшен сүрәтли. Төп герое Зөләйха рухы белән сынмаган татар хатыны. Смотри, не пожалей, я ведь сын. А ты, может, своим татарским зельем приворожила? Мында олар салам түшелген ястыкларда йоклыйлар. Амасы инде лечебница, мында даваланалар, врач утыра, амнамысы ашхана. Лаиш районында фильм өчен махсус төзелгән декорацияләр әле дә үзгәрешсез тора. Сәмрух бистәсе бу. Илдә үз изоляция режимы, монда туристларның юк чагы. Бер ел элек гөрләп торган мунча, лазарет, барак, клуб тирәләрендә җил уйный. Барлыгы 20-гә якын объект хәзер күз алдына китерүе дә кыен, әмма кайчан гына бу мәйданда бер юлы 600 актер тулы бер тормыш белән кайнаган. Съемкалар бистәдә дә алып барылган, Шулман елгасында да барыбыз да инде белә, ул Сибир елгасы аңгары ролен үтәгән. В данный момент у нас готовится уже интерьер дома коменданта. Вот из наших замечательных окон открывается вид на реку Кама. 2018 елның җәе Шулман ярында төзелеш барам. Татарстан шулай картинага зур өлеш кертә. Гаҗәеп табигаты белән генә дә түгел, талантлы артистлары белән дә. Фирая Акбәрова мәсәлән фильмда татар хатыны ролен башкара. Мәскәү режиссерларның профессиональлегенә, артистларның түземлегенә гаҗәпләнә ул. Бер көн булды, мин көне буе салкын суда кирләр чайкадым. Ул көзге вакыт иде инде, көз салкын инде. Куллар бетереште инде бөтенләй. Мәйтәм бетте. Артрит алам дип кытларым калмады инде. Куркып көтәм. Нәрсә булыр икән? Мин бөтенсенә ошар дип әйтә алмыйм. Бөтенсенә ошау мөмкин түгел. Иртә дә, төн дә димиләр, салкын дип тә тормыйлар. Съемкалар 2 еллап дәвам итә. Татарстан авылларында, мәчетләрендә иң зур күренешләрнең берсен Казан Кремль янында төшерәләр. Чтобы выжить, ей придется отправиться в неизвестность. Самое подходящее время для... Хәзер фильмны карау өчен иң кулай вакыт дип әйтергә була. Тирә-ягыбызда күпме кеше күңел төшенкелегенә бирелгән бит. Зөләйха адам баласының рухы никадәр көчле икәнлеген искәртә. Соңгы 100 елда гына да халык күпме мехнат чиккән. Бу проект кешеләргә монсын да үтеп чыга алабыз дигән ышаныч бирә. Татарстан артистларының уенын югары бәяле фильм режиссеры. Татарлар язмышын татардан да әйбәтрәк кем уйный алыр иде. Эпизодларның берсендә ул чактагы район матбугат хезмәте җитәкчесе Рәсим Хаҗиев та катнаша. Аны атып үтерү күренешен 11 кат төшерәләр. Үземнең атылып үләсем килгән инде ди. Шушында Чыннан да горлык хисе бар. Бу кинода катнашуда, чөнки анда инде татарларның тормышын күрсәтәләр. Һәм татарларның тормышын татарлар өчен генә түгел, Татарстан өчен түгел, бөтен Россия күләмендә күрсәтәчәкләр. Бу инде бер җаваплылык та, горлык хисе дә уята. Инде менә бу кумган упырихының бүлмәсендә тора иде. Төшерер өчен 150ләп экспонатны Лаиш музееннан алалар. Монда убырлы карчык төренгән шәл дә, татар сөлгеләре дә, Роза Хайруллина башкарган роль өчен махсус сайланган бизәнү әйберләре дә саклана. Әле миңа Роза Хайруллина әйтте, "Каян белдең син минем кулымны шундый ябык икән" дип. Музей директоры Фәрида Мортазина Зөләйха күзләрен ача фильмының татар мәдәнияте буенча киңәшчесенә әйләнә. Ул Мәскәү режиссерына кадрда татар китапларын яндырмаска, Зөләйхага яулыкны төрекчә түгел, чын безнеңчә бәйләргә куша. Кайбер экспонатлар фильмда өлешчә генә күренсә, менә бу тартмачыкны сериалның башыннан алып ахырына кадәр күреп булачак. Ул 19 гасыр уртасына карый кызыл агачтан ясалган. Нәкъ әлеге тартмачыкны Шулпан Хаматова, ягъни инде Зөләйха ачып, үзенең кызлары турындагы истәлекләрен яңарта. Кызлар белән көләбез, фильмны туктатырбыз да, бу безнең музейдан алынган, бу безнең музейныкы бит дип бөтенсен карарбыз дип әйтәбез инде. Аннан соң Шулпан Хаматова, ул Роза Хайруллина, Рамил, алар бит бөтенесе дә беләсезме? Алар белән сөйләшәсең, алар кеше шикелле, алар зур актерлар шикелле, син белән гади генә әйтеп сөйләшәләр. Вот любовь к маме я сыграл, а любовь к жене не сыграл. Нәкъ шулай гади генә әйтеп фильмда Мортаза ролен башкарган Рамил Сабитов безнең белән даралашты. Алдан ук гафу үтенә. Дүшәмбе башланачак фильмда ул сыерны чабып үтерә. Этой сцены у многих зрителей, возможно, возникнут негативные чувства. Әлеге эпизодны караганнан соң күп тамашачының минем геройга һәм миңа карата тискәре хисләре уянырга мөмкин. Алдан ук шуның өчен гафу үтенәм. Аны төшерү чыннан да катлаулы иде. Әмма ул югары профессиональлек белән эшләнелде һәм геройның чын ярсуын сүрәтли. Ышандырып әйтәм, съемка вакытында бер сыерны да үтермәдек. Алла саулык берсен, исән сау булыгыз.
Харипованың тавышында ишетеп булачак фильмда аның «Этно» дип аталган татар альбомы өчен яздырылган өр-яңа «Ай былбылым» җыры әлеге сериалда яңгыраячак. Конечно, я очень жду, когда выйдет фильм. Әлбәттә, мин бу фильмны зарыгып көтәм, аңа зур өметләр багылыйм. Күптән түгел Гүзәл Яхиновның сериалга карата фикерен ишеттем. Ул китаптагы атмосфера фильмда да чагылыш тапкан дип белдерде. «Ай былбылым» җыры исә ул балачак, гаилә, туган як турында. Зөләйха нәкъ менә шул туган халкыбызның рухын чагылдыра да. Она нашла дорогу к себе. Явызлык та, югалтулар да, кичерү дә, мәхәббәт тә булачак дип вәгъдә итәләр. Фильмның беренче сериясен дүшәмбе кичке 9-да Россия 1 каналында карагыз. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Авырмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, өйдән чыкмаска тырышыгыз. Бер атнадан исән-сау очрашыйк.